Сәлам, қадірлі достар. Сіздің қаршығызда мен мушкетер Мөнир Рахмаев. Ең ауыр шақларда кім бізге ярдәм қолын суза? Тирәк була. Әлбәттә, дуслар. Яшьлек тавышы хит парадының резидентлары өчен нәрсә ул дуслык? Бүген шул хакта. Һәм әлбәттә, без яшьләр хит парадының көчле унлыгын билгеләп үтәчәкбез. Киттек. Келесі резидент ең аз тавышлар жию сәбәпле бүген безнең хит парадта соңгы тапкыр чыгыш ясый. Киләчәктә уңышлар теләп сау булашабыз. Шын дуслар күп булмый ул. Дус булса, кайгы да бергә, сөйнеш тә бергә, диде Мирхат Гайсин. Безгә якын дусының исемен дә әйтте. Ул Баксан Лилиана Ирназарова. Мирхат өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 021 кодын язып җибәрергә кирәк. Актив булыгыз. İslerime düşerli haman şul bəxtli bizinin yaşaqlar. Yıllar uzay, ömür geyler uzay, hazır indi var ikimiz. Düşlerime yine koyşak göre, biz utukkan suyulubuz. Yıllar uzay, ömür geyler uzay, hazır indi var ikimiz. Düşlerime yine koyşak göre, biz utukkan suyulubuz. Ötten seni canım geçersem de ötkenlerge indi yol yapıp min bəxtli bəxtsiz olayım biz yaşayız matur bar bulay. Yıllar uzay, ömür geyler uzay, hazır indi varlı ikimiz. Düşlerime yine koyşak göre, biz tutuktan suyulubuz. Yıllar uzay, ömür geyler uzay, hazır indi varlı ikimiz. Düşlerime yine koyşak göre, biz tutuktan suyulubuz. Selam verip ötme yanlarından, yollarından yine uçratsam, cevap vermeye tağınır var, gözlerine seni karasam. Yıllar uzay, ömür geyler uzay, hazır indi var ikimiz. Düşlerime yine koyşak göre, biz utuktan suyulubuz. Yıllar uzay, ömür geyler uzay,
Фируза Зарипова достық турында тема көтерілгәч, ұзақ та ойлап тұрмыша шигъри yollar язып җибәрде. Шын достың болса дөньяда, күңеллерәк яшәргә, авыр чакта кул бирермен, изге якын кешемә. Менә дигән юллар, афәрин! Фируза өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 018 кодын язып җибәрергә кирәк, дуслар. Ашыгыз! Вакыт ком сәгате сыман ага, ташкан елгаларда яшыга. Тотым булмай көннәр, еллар үрә, сизелмичә гомер агыла. Bismillah deyip başlayır telerini. Kütkenlerge vakit uzak gibi, aşıkkanğa vakit yetmezde. Bizning yürek, yaşayıp izleyirden gitmezden. İzgilikler kalıp azat duygular, rahmet dolu bulgan günlerine. Bismillah deyip başlayır telerini. Unutmuşça yakın kişilerini, en gaziz ettiğin ilerini. Vakit tabik dostlar görür için, dua busken izgirlerine. İzgilikler kalıp azat
Венера өчен дуслык бу дөньяда иң мөһим әйберләрнең берсе. Резидентыбызның сүзләре буенча, чын дус синең белән шатлыкларны гына түгел, кайгыларны да уртаклашырга тиеш. Кайгы хәсрәтләрдә чын дус сынала да инде. Венера өчен тавыш юллыйбыз дисәгез, 1320 номерына тавыш 017 кодын язып җибәрегез. Тыттыңғына аққарларға басып бәйрәм килә безнең иләргә. Яңа шатлык бәхет алып килсен, атлык дуслар яңа үрләргә. Бәйрәм килә безгә, бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр. Сүнмәсен өмет шатлыклары, шынга ашсын безнең теләкләр. Жым-жым килә шыршыдагы утлар, күңелләрдә могҗиза көтә. Дус туганнар, җыелганнар бергә, күптән көткән яңа ел җитә. Бәйрәм килә безгә, бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр. Сүнмәсен өмет шатлыклары, шынга ашсын безнең теләкләр. Бәйрәм килә безгә, бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр. Сүнмәсен өмет шатлыклары, шынга ашсын безнең теләкләр. Бу елның да узарсың кише, атар таңнан туар иртәләр. Дәллүр бакалларны күтәрик тә, чын күңелдән телик теләкләр. Бәйрәм килә безгә, бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр. Сүнмәсен өмет шатлыклары, шынга ашсын безнең теләкләр. Бәйрәм килә безгә, бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр. Сүнмәсен өмет шатлыклары, шынга ашсын безнең теләкләр. Бәйрәм килә безгә, бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр. Сүнмәсен өмет шатлыклары, шынга ашсын безнең теләкләр. Сүнмәсен өмет шатлыклары, шынга ашсын безнең теләкләр. Шынга ашсын безнең теләкләр. Камалия дуслыкның кадерен белә һәм үзе дә чын дус була алам ди. Без аңа әлбәттә ышанабыз. Камалия өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 019 кодын язып җибәрегез. мәхәббәт һаман бар әле. Бик еракта янган йолдыз
yangan yıldız kebek yüreğimde mengü kalalı. Bu bit bizning so'nggi uchrashuv. Aytilgan so'z bari yordisi. Türlab yangan uşaq yalqınından Sünmi qalgan so'nggi şadqısı. Türlab yangan uşaq yalqınından Sünmi qalgan so'nggi şadqısı. Bu bit bizning uchrashuv so'nggi Məxəbət hamam var əli. Bik yırakda yangan yıldız kebek yüreğimde kal əli. Bu bit bizning so'nggi uchrashuv. Bu yaşlıkning güzel yazmışı. Birsin suygan saf yürekning Şarasızdan gidip barışı. Birsin suygan saf yürekning Şarasızdan gidip barışı. Hit paradımızın igizeklerinde bar нәрсе уртак. Аларда тормыш иптәшләре һәм баяннары айрым. Ә менә дуслары уртак. Иң мөһиме, ул дуслар Айдар һәм Алмаз белән балачактан бергә. Бергә үсеп, бергә училище һәм академия тамамлаганнар. Әле төрле шәһәрләрдә торсалар да гел аралашалар. Әфәрин егетләр. Айдар һәм Алмаз Юнусовлар өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Bir birilgen gümür qabatlanmay o'tganlarga qaytu bar mikan. Yaşlıklarni üzülüp sog'insak da bir sog'in o'zi zor ekan. Oqqan sular kebek gümür uza ortda qola yaşlık yillari. Borib kelar edik bir mezgilga yo'q shuvaning qaytar yo'llari. Oqqan sular kebek gümür uza ortda qola yaşlık yillari. Borib kelar edik bir mezgilga yo'q shuvaning qaytar yo'llari. Yanımızda dostlar bulgan şaqta qo'ygan ümitlerini aqlaybiz. Bu qatavlı turmuş yıllarında abınsak da olga atlaybiz. Aqqan sular kebek gümür uza ortda qola yaşlık yillari. Borib kelar edik bir mezgilga yo'q shuvaning qaytar yo'llari. Aqqan sular kebek gümür uza ortda qola yaşlık yillari. Borib kelar edik bir mezgilga yo'q shuvaning qaytar yo'llari.
yıllar uzib barsa yaşligimiz qala kunelde. Selametlik, bexit, saf mehabet balqib tursin turmushi kugende. Aqqan sular kebek g'imir uza ortda qala yaşlik yillari. Barib kelir edik bir mizgilga yo'q shuvaning qaytar yo'llari. Aqqan sular kebek g'imir uza ortda qala yaşlik yillari. Barib kelir edik bir mizgilga yo'q shuvaning qaytar yo'llari. Barib kelir edik bir mizgilga yo'q shuvaning qaytar yo'llari. Yo'q shuvaning qaytar yo'llari. Barib kelir edik bir mizgilga yo'q shuvaning qaytar yo'llari. Marina Karpovның сүзләре буенча дуслар вакыт белән сынала. Яшь башкаручы булдырганча барысына да ярдәм итәргә тырыша. Һәм кешегә ярдәм кирәк чакта аның дус яки гади таныш булуына карап тормый. Үзенә килгәндә аның өчен иң якын дус аның әнисе. Marina Karpova өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 011 кодын язып җибәрегез. Süyümlü Eytmişe kalla olmayayım Bəxtinin al sultanların Qoyununda qarışılıyım Ol mini qaynar qışaqqa Nazlarını bulaq İçir yüzünün barışılısın Qoyununda toyan bir Sine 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 gene Yakın kura jürəgim Sinin barılıqlı jıqanda Niga elik bilmədim Sine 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 gene Yakın kura jürəgim Barılıqlı jıqanda niga elik bilmədim Jırlar jırlayım qanatlanıb Şün məxəbət uğrunda Qoşulub sayırı qışlarda Bizinin barır yollarda On mini qaynar qışaqqa Nazlarını bulaq İçir yüzünün barışılısın Qoyununda toyan bir Sine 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 gene Yakın kura jürəgim Barılıqlı jıqanda niga elik bilmədim Sine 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 gene yakın kura jürəgim Sinin barılıqlı jıqanda niga elik bilmədim Utlar şəşib yanğan jürək Yalqınların juymasın Aşıq bulğan jürək sini Yaratudan kıymasın Sine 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 gene yakın kura jürəgim Sinin barılıqlı jıqanda niga elik bilmədim Sine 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 gene yakın kura jürəgim Sinin barılıqlı jıqanda niga elik bilmədim Sine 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 gene yakın kura jürəgim Sinin barılıqlı jıqanda niga elik bilmədim Sine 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 gene yakın kura jürəgim Sinin barılıqlı jıqanda niga elik bilmədim Миләүшә Хузина өчен дуслык, бергә кайгыны да, бәхетне дә уртаклашу дигән сүз. Миләүшә өчен иң мөһиме кешенең шатлыгына чын күңелдән куана белү. Безнең заманда андый сыйфатка санаулылар гына ия була белә.
Миләүшә шын дусларым дип ике кеше турында гына әйтә ала. Иң төп, иң якын дусым дип әнисенә генә әйтә ала. Миләүшә Хузилдының коды 015. Тавыш дип башлап 1320 номерына SMS хәбәрләр җибәрегез. Бу атаның лидерлар эшлеген ачып җибәрүче клип. 3нче урынны каршы алабыз. Сусауларны басар өчен төшәм шишмә буена, битләремне чылатамын салкын шишмә суына. Кой шишмәнең шишмәкәйнең сулары салкын икән, йөрәкләр йөрәкләр шу басылмас ялкын икән. Тау-ташларның арасыннан ул үзенә юл таба, тирә-якны ямгә төреп, челтерәп шишмә ага. Кой шишмәнең шишмәкәйнең сулары салкын икән, йөрәкләр йөрәкләр шу басылмас ялкын икән. Шишмә суы җанга шифа, шишмә суы саф көмеш, күп чибәрләр арасында бар бит ул безгә тиеш. Кой шишмәнең шишмәкәйнең сулары салкын икән, йөрәкләр йөрәкләр шу басылмас ялкын икән. Кой шишмәнең шишмәкәйнең сулары салкын икән, йөрәкләр йөрәкләр шу басылмас ялкын икән. Дуслары булмаган кеше ярты гомер яши диләр. Зөһрә Насипованың шын дуслары бар. Яхшы дус табу өчен беренче чиратта үзеңә тәртипле булырга кирәк. Бары тик тәртипле кеше генә шын тугры, ышанычлы дус була ала, дип сөйләде Зөһрә. Мин бу сүзләр белән килешәм. Зөһрәнең коды 009. Тавыш дип башлап, шушы кодны 1320 номерына язып җибәрергә онытмагыз. Карыйбыз. Көмеш медаль иясе. 2нче урын. Ак шешек аткач балан, күмелгә шигелгә ялан. Ак шешек аткач балан, күмелгә шигелгә ялан. Яшьрәк яшьтимә искән җилләр миңа сөйгәнем килә дисә. Яшьрәк яшьтимә искән җилләр миңа сөйгәнем килә дисә.
miňa tagyn sandygaş tawuşların mähabetiniň sofyny jilerge koşsun alıp kilmiňa tagyn mähabetiniň sofyny jilerge koşsun alıp kilmiňa tagyn Sağındım bağrım seni, sağındım bağrım seni. Үткен атаның премьерасы Регина һәм Венера Ахмеровалар. Бер-берсе өчен дус. Әйтеп үтәргә кирәк, алар безнең хит-парадта икенче игезәкләр. Әлегә хит-парадның лидерлары арасында булган Юнусовларга конкурент була алырлармы? Монысы сездән генә тора. Игезәк кызларыбыз өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 022 кодын язып җибәрегез. Сезнең тавышлар ярдәмендә беренче урынны яулаучы клип. Alkışlar. Tuğanı
Тапшыру азагында без гадәттәгечә ир-яңа клип игълан итәбез. Бүгенге тапшыруда үзгәрешсез. Димәк, премьераны каршы алабыз. Bir tomchida irham xotin, xilliqlar bir g'adati bir. Ikkovni bir butun ikkan, Ikkovni bir butun ikkan, yurgan bir muhabbati bir. ikkovni bir butun ikkan, Ikkovni bir butun ikkan, yurgan bir muhabbati bir. Bu dunyoda biz tiquna, g'umrlarning qadrin bilib, so'nggi qobat yaratganiday, suyib yashib. So'nggi qobat yaratganiday, suyib yashib. Yashasa biz xotin mo'yin, İrat gül başlar bulup, yurtta bulur baylık mulluk, yurtta bulur baylık mulluk, muhabbet hem tatuluk. Yurtta bulur baylık mulluk, yurtta bulur baylık mulluk, muhabbet hem tatuluk. Bu dünyada biz tiquna, g'umrlarning qadrin bilib, so'nggi qobat yaratganiday, suyib yashib. So'nggi qobat yaratganiday, suyib yashib. Tatullikqa yetadi, jırlab yashab yotamiz. Men xotinman, men erim, men xotinman, men erimni o'liblar yaratamiz. Men xotinman, men erimni, men xotinman, men erimni o'liblar yaratamiz. Bu dunyoda biz tiquna, g'umrlarning qadrin bilib, so'nggi qobat yaratganiday, suyib yashib. bu dunyoda biz tiquna, G'umrlarning qadrin bilib, hey, so'nggi qobat yaratganiday, suyib yashib. So'nggi qobat yaratganiday, suyib yashib. Suyib yashib. Bu атаның нәтиҗәләрен игълан иттек. Димәк, яңа тавыш бирү атнасы ачык. Тавышларыгызны юлларга онытмагыз. Сезнең ярдәм безнең резидентларга бик кирәк. Һәм иң мөһиме, дус яшик, тату яшик, бергә булыйк, ләкин аерым торыйк. Шушы минутта мин, Мөнир Рахмаев, сезнең белән саубулашам. Пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90.